Мирового класса автомобиль. Бу заводка нигез салугына түгел, хезмәттәшлекнең яңа чырын башлауда. Моңарчы җыелган КАМАЗларның сыйфаты өчен Татарстан белгечләре җавап тотса, тиздән җаваплылык Казакстан осталарында да булачак. Президент Рөстәм Миңнеханов белән Казакстан премьер-министры Әскәр Мамин яңа завод нигезен сала. Монда йөк машиналары өчен цилиндр блоклары, картерлар, двигательнең кайбер өлешләре ясалачак. Бүген бик зур вакыйга. Менә монда Устанай җирлегендә бер зур комплекс ачып ибәрәбез, эш башланып китәчәк. Икенчесе Караганда да, шуңа күрә эшләребез хәерле сәгатьтә булсын. Һәм безгә дә кем шушы проектта катнашты, зур рәхмәтем әйтәсем килә. Рәхмәт сезгә. 2017 елда Татарстан делегациясе Астанада икътисади форумда катнашкан иде. Ул чакта Рөстәм Миңнеханов ике арадагы товар әйләнешен 1 миллиард долларга җиткерү теләген белдерде. Хәзер ул 700 миллион долларга җиткән, теләкләр конкрет проектларга әверелә. 8 секунд до 100 километров. Узган елның августында Казакстан премьеры Әскәр Мамин Чаллыга килеп, двигательләр җыю, кабиналар ясау цехы белән танышкан иде. Ул үзе дә КАМАЗга утырып карады. Бер ел дигәндә Кыстанайда КАМАЗның 2 заводын төзергә килешәләр. Икенчесе йөк машиналарын хәрәкәткә китерәчәк, ходовой өлешләрен әзерли торган. Заводлар 2024 елда эшли башларга тиеш. Уверена, что это принесет. Бу адым Казакстанга яңа кадрлар бирер, машина төзелеше өлкәсендә алдынгы белгечләрне җәлеп итәр дип ышанабыз. Биредә завод өчен кадрлар әзерләү мәсьәләләренә дә зур игътибар бирүләреннән без бик канәгать. Сразу шипованы даже делаешь. Шиналар җитештерү заводы төзү тыгыз хезмәттәшлеккә тагын бер адым. 6 ай эчендә генә Татарстан Казакстанга 1 миллиард сумлык шина җибәрә. Планнары бөтен Үзәк Азия базарын яулап алу. Моңа ирешү өчен Татнефть белән Аллур оешмасы меморандум имзалый. Это высокотехнологичное производство шин. Бу югары технологиялы шиналар җитештерү дигән сүз, димәк, Казакстан бу өлкәдә беренче булырга җыена. Завод бу җирлекне генә түгел, күрше тирә төбәкләрне дә тәэмин итәчәк. Аерым очрашуда Рөстәм Миңнеханов белән Әскәр Мамин килешүләргә нәтиҗә ясадылар. Пандемия сәбәпле икътисади авырлыклар булса да, планнар гамәлгә ашырылырга тиеш. Әлегә төп мәсьәлә товар әйләнешен 1 миллиард долларга җиткерү. Казакстаннан Алия Хайретдинова, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.